Татарстан президенты Рустам Миннеханов Казан Кремлендә республика табибларын бүләкләде. Роспотребнадзор белгечләре, медицина хезмәткәрләре дә бу көннәрдә кызыл зонада кешеләр сәламәтлеге сагында уяу торалар. Бүләкләү тантанасыннан безнең репортаж. Алар күптән бизәнмәенде. Кичке матур күлмәкләрен киеп, рәхәтләнеп ял итәргә дә вакытлары юк. Табиблар гел саклагыч махсус киемнәрдән, битлекләрдән, перчаткалардан. Вакыты шундый. Ә бүген аларның ягалмый эзләрен бөтен республика күрә. Алар рәхмәтнең иң зурысына лаек. Әлбәттә, мондан да зур ил буенча сез күрәсез инде безнең президентыбыз Владимирович нинди игътибар бирә. Нинди зур акчалар бүлеп бирелә, нинди клиникалар төзелә, оборудованиелар алына. Госсовет вакытында шушы мәсьәләгә яңадан зур игътибар бирелеп, шушы бәйрәм арасында эшләгән көннәр өчен икеләтә түләүне булдыру. Әлбәттә, мондый игътибар безнең җитәкчебез президент тарафыннан, хөкүмәт тарафыннан әйтелгән сүз ике көн эчендә хәл ителә. Пандемия башланганнан бирле атналар буе гаиләләреннән аерылып торырга мәҗбүр булган табиблар Казан Кремлендә бүләкләр алды. Алар пациентлар төрлек өйләренә кайтсын өчен барысын да эшлиләр. Высокая награда получить от вас мне очень приятно. Я волнуюсь, и эта награда только не моя, это всего нашего коллектива. Пирогов орденының икенче ягына шәфкатьлелек, бурыч, фидакарлык девизы язылган. Бу бүләкне быелның җәендә Россия президенты Владимир Путин гамәлгә куйды. Аны гадәттән тыш хәлләр шартларында ярдәм күрсәткән табиблар алды. Февральдә Дина Семенова һәм аның коллегалары илдә беренчеләрдән булып коронавирус белән авыручыларны дәвалый башладылар. Мы ночью стояли, ждали пациентов, не знали, что это, неизвестность, какие пациенты будут, кто приедет. Я думаю, что я буду показывать ее правнукам и рассказывать о том, как мы действительно боролись, как на войне в первые дни. Коронавирус тарала башлагач, Татарстан аэропортларында чит илләрдән кайтучыларның сәламәтлеген җитди тикшерүләр башланды. Бу эшне Роспотребнадзор хезмәткәрләре дә башкарды һәм дәвам итәләр. Алар да бүләкләнүчеләр арасында. Первые получили на себя вот это вот, давление, и мы первые начали всем проводить мероприятия по постановлениям и приказам нашего главного врача Российской Федерации, чтобы не допустить данное заболевание. Барлыгы 49 кеше хөкүмәт бүләкләренә һәм президент рәхмәтләренә лаек булды. Бүләкләнүчеләрне эстрада йолдызы Эльмира Кәлимуллина котлады. Табиблар гимнен аягүрә басып тыңладылар. Харис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.